Голландия парламентидеги хамчо сөхбетиде уйгурларнын Кытайнын Шыркы Түркстандагы жаза лагерлерде иштешке мажбурланганлыгы ва Голландия hükümetinin bu жаатта тәшәббүскарлык белән иш кылышы керектиги музакер кылынды. Голландияның ташкы сауда ва тараҡият һәмкарлык министры Сигрид Как вәкилләрнең талабыга иҗаби инкас кайтырмаганлыгын баян кылды. Игеленешчә, Голландия парламенты алдын кәттә 2021 елдагы хамчо сөхбетидә ташкы мөнәсәбәтләр ва тараҡият министрлыгының хамчотын музакер кылган. Йыгын жарыянда һәр кайсы сиясәт партияләре уйгырларның жаза лагерларында эшләшкә мәҗбурланганлыгын оттырга куйган ва Голландия hükümetidən бу җәһәтте тәшәббүскарлык белән эш кылышын таләп кылган. Парламенттәге һәр кайсы сиясәт партияләре тапшырган канун лайиясәдә şirketләрнең мәҗбүри әмгәк хакыда ачык ашкары булышы ва учырларны амма белән ортаклашышы таләп кылынады. Парламент яна бер лайиядә министрның бу мәсьәлдә Голландия şirketләренә агахландырышыны ва токымчылык şirketләренең Шәрқи Түркстан районыдан айрылышын таләп кылганлыгын оттырга куйган. Америка Кеңеш палата әзасы Марша Блэкборн ханым Европада торышлык бер Хытай хөкүмәт ахбараты мөхбиренең җинси хакарат һуҗымыга очырган. Блэкборн аны ирқчылык белән әйепләп, җинси хакарат кылган Хытай гезде мөхбиргә Хытайның уйгырларга ирқи кыргынчылык йөргизеп атканлыгын белдергән. Блэкборн 3 декабрь Twitter-да Хытайның 5000 еллык алдамчылык ва уйгырлык тарихы бар. Бәзи нәрсәләр һәргиз үзгәрмәйди икән дип учыр яллаган. Ләкин Хытай гезесенең бер юсылды торышлык Европа ишханасының мәсъуле Чен Вэйха аның сөзегә инкас изеп Блэкборнны хакаратлыгын. Ул Блэкборнны ирқчы, надан дип әйиплегән ва аныңга җинси хакараты булган. Федералист гезесенең хәбәрдә белдерүчә, Блэкборн ханым буныңга карата баянат элан кылып, Тянъаннын мәйданыдан уйгыр ирқи кыргынчылыгыгыча Хытай компартиясе нупус катлеамының мутахассисы. Америка җинсиятче Хытай коммунист карақчыларга баш әйтмәйдо дип күрсәткән. Америка дәүләт мөдафиә министрлыгы нефть şirketi CNOOC-ны үз ичигә алган 4 Хытай şirketенә Хытай армиясе белән мөнәсәбәтлек төрдәге şirketләр тизимлегенә кергезде. Буның белән бу şirketләргә каратылган яшерен язаның кануни асасы таярланды. Америкада Трамп хөкүмәте якынкы мәзгилдә Хытайга караткан сиясәтдә яңа кадамлар басты. Хытай үзәк эшләп чыгаргычы CMIC, нефть şirketi CNOOC, Хытай курылыш техника şirketi ва Хытай халыкаралык курылыш мәсләхәтчелек şirketi кара тизимлеккә кергизелде. Бу карардан кин бу şirketләрнең Hong Kong акция биржасындагы пайчыгыдә шиддәт белән төвәнләш күрелгән. Хытай армиясе белән алакасы бар şirketләрнең тизимлекене Трамп хөкүмәте бу елның 5-дә 31 şirket белән элан кылган булып, беренче төркемдәге тизимлектә Huawei, Hongzhou Haikong рәкъәмлек техника şirketе катарлык şirketләр бар иде. Германияда hükümet бер Хытай şirketенең сүнни хәмрәх радар ва 5G толкын техникасы белән шөгыльләнгән Германия şirketене сатып алышыгә юл куймады. Германия ахбарат агентлыгының хәбәргә караганда, Германия hükümeti Шимали Ренвестфалияның Камлендфорд шәһәрендәге бер şirketне Хытай авиация санаат һәм техника şirketе кармагындагы Адзиноның сатып алышын тасдиқламаган. Сүнни хәмра радар ва 5G толкын техникасы белән шөгыльләнгән бу şirket Яр шәһәрендә күзсез сүнни хәмраның запчастьларын ясап чыккан ва курал системасы өчен югары инеклек белән тәэминләгән булып, Германия дәүләт мөдафиә министрлыгы аны 100 миллион еврога сатып алган. Германияның ташкы сауда ва чыгым низамы hükümetкә дәүләт бехатерлегегә тәһдит дип каралса, чәтәлек мәбләг салгычларының Германия şirketләренә сатып алышыгә арлышыш хукукы бирде. Америка президенты Дональд Трамп Сомалидәге Америка әскәрләренең күп кысмын 2021 елның 5-дә чекинешкә буйрыды. Америка дәүләт мөдафиә министрлыгы Америка президенты Трампның ярыклыгыга мөнәсәбәтлек язма баянат элан кылды. Баянатта мондак диелде: Президент Трамп дәүләт мөдафиә министрлыгы ва Америка Африка командалык штабыга 2021 елның 5-дә Сомалидәге күп кысм хәрби хадимларын кайта оралаштырышны буйрыды. Американың Сомалида тәхминен 700 әскері барлығы баян қылынған болсыма, бейхатарлық сәбәбідің чекініш планының тәпсілаты ашқарланмады.